Эте günlerim, dere şakay halkın günlerim. Yeyhen işlermen, kış boyundan isip tudarman. Яңырақ бирешмә төркеме үзләренең тоғры духтарын йыйды. Кунакка интернет селтәрендә үткәрелгән конкурстың 12 еңеүчесе сакырылды. Яраткан ярсылары менән осрашырга кызлар-егетләр республикабызның төрле районнарыннан килеп итте. Ошо очрашуды бик нык көттем. Миңа бында бик нык охшай. Минең хыялым, когда ошо бирешмә саккан серия, мин күргем килде шул агайларда һәм апайларда. Безнең гаиләмен общего көтәбез, бетәбез дә, чтобы яңа сериалар саккан һәм күбрәк. Конкурс хакында эфиргә төшереп үтәбез. Бында катнашыр өчен бирешмәләрдән иң яраткан ерен башкарып, уга клип төшереп, уларның бәйләнештә сайтындагы төркеменә җибәрергә кирәк иде. Сериалдың төп геройлары катнашучылар арасыннан иң дәрен хаялап, Өфө каласына осрашуга сакырды. Мәсәлән, Азалия менән Гөлсем был бәйгедә беренче урын яулагандар. Бик фәһемле сериал. Улар дуслыктарым нык охшаны. Уларның үзләрен күрү, улар белән якынрак танышу. Осрашуга килүчеләр яраткан ярсыларынан күлләрен дә алмай, һәрбер ярга кушылып йырлап утырдылар. Күлләрен дә утып алгандар бит әле. Бына ул бирешмәләрнең ысын фанаттары. Миңа был осрашуга бик охшаны, сөнки без бөтәбез дә ерак районнардан килдек һәм бергәләп ушында чәй утырдык, һөйләшәбез, аралашабыз. Сезон миңа бик охшаны һәм минең бәләкәй тугандарым була һәм улар өйдә йөрөйдә йырлап, мәсәлән, дуслык ярын, әсәемә һәм мин уйлыйм, икенче сезон әлбәттә бик шәп булачак. Йырдар йырлап күңеласкас, бергәләшеп ултырып тәмләп сәй истеләр. Осрашу соңында бирешмәләр җиңүчеләргә грамоталар, истәлекле бүләкләр таратты. Кызлар-егетләр яраткан йондызлары белән рәхәтләнеп фотога төшеп, автограф алып куанды. Азамат Биргалин, Марат Юнусов, Тау-Тау хәбәр өчен.